Үткән елларны безнең чын гырыф-гадәтләрне саклый торган әбиләр иде. Бу ел без ничектер укытучыларны тартырга булган идек. Укытучыларда ул кадәр гырыф-гадәтләр диләр юк, алар әзрәк шундый йөрәкләр, кырысраклар, современныйлар. Безнең үзебезнең теге теләгән максатыбызга бик ирешә алмадык. Шун әбиләрне күрсәтеп, аларның бит инде аларның үткәннәре зур шундый матур итеп сөйләтеп аларга агачларын, саҗәрәләрне төзеп алар безнең алдына. Оныклары белән, самый главный безнең максат оныклары белән чыгару, гаиләләре белән чыгару. Шул хәл матур була. Менә ул юкка чыгып китсә ул шара. Biz аны тотып торабыз инде. Габдулла Тукай турында бүген күп кенә сөйләдек, Габдулла Кариев турында сөйләдек. Габдулла Кариевның театрының директоры килде. Инде без белеп торабыз, аларга Габдулла Тукайга да, Габдулла Кариевка да 130 ел була. Алла теләсә, алар инде безнең татар халкының горурлыгы. Шуңа күрә шул ук менә мин әйтеп киткән оешмаларның катнашкан балалары да алар турында белсәләр, шул чараларда катнашсалар, безнең тарихны белсәләр, әлбәттә, менә ул безнең эшебез. Чөнки безнең киләчәк буынга дәвам иттерер өчен тарихны да алып барга, һәм шул ук гөреф-гадәтләрне, телне саклаганда да теге өстәл артында гына сөйләү генә түгел, матур иттереп, үзебезнең эшебез белән, бергә эшләгән эшләребез белән нәтиҗәсен күрергә насыйп булсын дип көтеп торабыз.